Assalamu alaikum muhtaram millatdoshlar. Siz Tatariston Yangi asr kanalini qaraysiz. Efirda Tatarlar topshiruvi, studiyada Ildar Qiyamov. Musulmon kino festivali o'zining ishini tugalladi. Shu oydan studiyamizda qonaqda Tatar kino uyushmasi yetakchisi, 17-Qozon xalqaro musulmon kino festivalining boshqarma direktori, Tataristonning ot qozongan san'at ishliklisi Milavsha Labib qizi Aytug'anova. Xayrli kun Milavsha Labibmi? Esanmisiz. Mana festival o'zib ketdi, endi birozgina jengilcha sulab ta qo'ygansizdir. Festivalga umuman natijalar yasasak, narsalar aytirga mumkin? Bu yıl bir neçə nəticə var indi. Әлегә qədər bulmağan әйберләр бит biz кирткән идек. Беренчедән киногына карау түгел, безнең бу ел эшлекле шундый бір площадка булды. Анда бүтән Россиядән чакырган идек без режиссерларны, продюсерларны, дистрибьюция компанияларын, һәм алар бер-берсе белән танышып, регионнарда төшерелгән фильмнарны күрсәттеләр. Үзләренең киностудияләрне презентацияләү булды. Менә шул бик ошады безнең кунакларга, һәм алар ниһаять безнең Россиядә менә бу регионнарда төшерелгән фильмнарга игътибар бар диде. Күп кеше генә шундый фикерләр белән кайтып китте, һәм әлбәттә инде без буны дәвам итәчәкбез. Һәм бәлки ул бездә генә түгел, тагын берничә регионнарда үткәрелер киләчәктә, ләкин башы менә монда булды. Без башлап киттек аны. Бусы моны кино ярминкә түгел, бусы башка әйберме? Ну, шул ярминкә инде. Кино ярминкә. Кино базар дип әйткәннәр, яны кемдер кунаклардан нигә сез кинорынок, кино базар дип әйтсез, ул татарча була бит. Менә әлбәттә без оештыручылар белән дә сөйләштек. Бәлки шулай калдыргадыр кино базар дип. Уйланырга бар әле монда. Һәм икенче, мине бик сөендергән әйбер, безнең питчинг булды бит инде. Ул шундый сценарий бәйгесе дип әйтик инде, әйме? Анда бик күп кенә чит илләрдән дә, мәсәлән, Азербайҗан, Төркия режиссерлары катнашты. Һәм безнең Татарстандагы монда укып киткән, Мәскәүдә, хәзер Санкт-Петербургта егетләр, менә шул режиссерлар курыкмыйча, менә шулар арасында үзләренең сценарийларын тәкъдим итте, һәм Александр Шерманов, бу безнең кино һәм телевидение факультетын тәмамлап Мәскәүгә киткән егетебез, ул җиңде. Ул җиңде, һәм ул Александр Родченко турында кино төшерергә тели. Аны бик мактадылар инде. Менә бу питчингка, бу бәйгегә Илшат Рахимбаев, Виктор Сухаров белән килеп керде. Алар хәзер Миколай фильм төшерә башладылар. Әлбәттә, бу шундый бер шоу булды. Гомумән алганда, менә бу эшлекле площадка, ул безнең Казан мәдәният институты белән берлектә эшләнгән иде. Без бик рәхмәтле, чөнки алар бүтән оештыру мәсьәләләрен үзләренә алганнар, һәм кунаклар бик канәгать булып китте. Киноларга килгәндә инде безнең чыннан да быел бу конкурстан тыш программа зур булды. 131 кино күрсәткәнбез без быел. Һәм 53 иҗади очрашу булган. Монда бик күп кенә, әлбәттә, алар арасында Татарстанда, безнең Татарстанда төшерелгән фильмнарны тәкъдим итү, һәм аларның авторлары килде, һәм тамашачы белән фикер йөрттеләр. Инде чит илләргә килгәндә быел авыррак булды, чөнки безнең бит инде хәзер әле пандемия әле бетмәгән, дөньяда бит әле бара, һәм күп кенә соңгы менә берничә көндә күп кенә безнең катнашучылар килмичә калды, чөнки аларның илләрендә әле менә бик һава коридорлары ябык, һәм ситуация катгый. Менә шундый нәтиҗәләр бүгенгә. Сөендерә әлбәттә. Менә инде мин фильмның йомгаклау өлешенә, ябылыш тантанасына килеп җиттем, чөнки анда узган ел эчендә бүләкләр тапшырылды. Бусы да безнең бит инде менә шул пандемияның коррективлары белән бәйле дип уйлыйм. Былтыр онлайн булгач, без киноларны күрсәтмәдек. Барыбер былтыр август айында безнең кинотеатрлар ачылгач, без Татарстан киносын күрсәттек, менә бу милли конкурска кергән фильмнарны без күрсәткән идек. Ләкин җиңүчеләр үзләренең бүләкләрен алмыйча калды былтыр. Шуңа күрә без аларны быел да чакырдык. Күңелле өлеш, чөнки алар көттеләр, 1 ел көткән шул бүләкләрне. Инде безнең быелгы конкурска килгәндә безнең бик күп Татарстан
картиналары булды Менә программада. аеруча сөендерә, шуларга киңрәк тукталыйк. Ни өчен беләсезме, нигә мин сөенәм? Чөнки менә бу бер 5-6 елда безнең республикада менә шундый конкуренция барлыкка килде. Әйтәләр бит русча здоровая конкуренция дип әйме? Үсешкә этәргеч. Ул үсешкә этәргеч бирә, ул перспектива бирә. Һәм яшь егетләрнең, кызларның мотивация дигән әйбер барлыкка килде. Алар рәхәтләнеп, нәкъ менә фестиваль өчен әзерлиләр. Аннан соң инде китәләр дөнья буйлап күп кенә фестивальләрдә катнашалар. Миңа калса, менә бу 5 ел эшнең нәтиҗәсе булды. Быел бик күп фильмнар нәкъ менә монда Татарстанда төшерелгән фильмнар булды. Шуннан да шулай. Аннан килеп менә журналистлар һәм матбугат әһелләре жюри сайланды бит инде. Булса да минем быелгы яңалык дип уйлыйм. Бәлки ялгышамдыр. Ул 1 елны булды, ләкин бу практиканы без туктаткан идек. Быел мин үзем аны тәкъдим иттем, үзем шалтыраттым берничә журналистка. Әйдәгез әле менә шул караган фильмнардан сез сайлап алыгыз, чөнки бу бик кызык әйбер. Гомумән алганда журналистларның үз фикере була бит. Бу практиканы дәвам итәргә кирәк, чөнки гомумән дөньяда күп кенә фестивальләрдә менә мондый пресса жюри эшли. Һәм тагын бер әйбер бар. Менә шул журналистларга этәргеч булып, кино турында күбрәк мәгълүмат җыярга безнең гомумән алганда кинокритиклар юк. Республикада юк. Бәлки менә шул фильмнарга карата үз фикерләрен ничектер оештырып дип әйтик инде, бәлки нидер мотивация булыр өйрәнергә. Ничек дөньяда, нинди фильмнар бар, нинди премьералар бар, ни өчен ул премьералар безгә килмәгән. Менә шундый аналитика белән шөгыльләнүче журналистлар җитми безгә. Минем фикерем шул. Мин үзем журналистларны яратам бит, үзем журналист булам. Аларга да шундый мөмкинчелек бирик әле дип, шул фикер белән мин аны оештырган идем. Әлбәттә, яхшы тәҗрибә. Менә быелгысында ничек булды соң? Төп жюриның фикере белән килешкән чаклары булды, әллә аерылмаган чаклары да булды? Менә чагыштырып карасак. Чагыштырып карасак, менә мин үзем дә ул фильмны бик яраттым. Һәм журналистлар да нәкъ менә шул фильмга тукталдылар. Бу Болгария режиссеры Страх дигән фильм. Алар инде менә 3 фильм ничектер приоритетта булды, жюрида да. Бу менә шул 18 килогерц дигән Казахстан фильмы, менә бу Болгария фильмы Страх һәм Отец Амары дигән тагын бер фильм бар иде. Менә бу 3 фильм арасында ярышу булды инде. Һәм күп кенә призлар нәкъ менә шул фильмнарга эләкте дә. Мин үзем дә ошаттым Страх фильмын һәм журналистлар нәкъ шул фильмга үзләренең тавышларын бирде. Һәм әлбәттә инде бер шушындый төрткілі сорау. Менә бу журналистлар жюриның эшеннән канәгать калдыгызмы үзегез? Бәлки без бик соң гына мөрәҗәгать иткәнбездер без аларга. Алар карый да алмаганнардыр дип уйлыйм мин. Чөнки залга барып карау ул үзенә күрә бер тамаша, икенче мөхит. Анда тамашачы бар, анда ниндидер фикер йөртәләр, анда эмоция бар, анда реакциясе бар. Журналистлар ссылка буенча карап, телефонда карыймы, компьютердамы, барыбер тәэсир алай тумый андый, көчле булмый. Шуңа күрә бәлкем вакытлары да җитмәгәндер. Бик 5 көндә бит инде бик күп. Менә жюри көне буе иртәннән төнгә кадәр эшләделәр. Журналистларның бит аларның үз эшләре дә бар, әле язарга да кирәк. Шуңа күрә бәлки азрак безнең недокоммуникация барлыкка килгән иде монда. Киләчәктә мин уйлыйм, иртәрәк бирсәк, иртәрәк шундый максатлар куйсак, әйбәтрәк булыр. Менә беләсезме, безнең пресс-центрда бик күп Россиядән журналистлар эшли һәм безнең халыкара менә дөнья күләм агентстволар эшли. Һәм алар һәр вакыт шул кадәр уңай фикердә калалар Казан фестивале турында. Нигәдер безнең менә Татарстанда булган журналистлар нигәдер һәр вакыт ниндидер кимчелек эзли. Кер эзли. Менә бу инде чыннан да бу тырнак астыннан кирезләү. Чөнки бу фестиваль ул бит инде безнең бренд. Ул Татарстанның бер бренды. Әлбәттә. Менә мин шулай ук әйтерем. Татарстанны дөньяга таныту. Менә мин шулай ук әйтерем. Нури фестивале бар, Шаляпин. Менә шулар рәтендә безнең Казан кинофестивале дә. Шуңа күрә без шул фестиваль белән дөньяга чыгабыз һәм үзегез әйтмешле танытабыз. Менә мин уйлыйм, монда имидж ягыннан карасак,
безнең журналистларның азрак теге аңламыйлар микән инде, ләкин быел менә шулай килеп чыкты. Ниндидер теге кискен рәвештә публикациялар чыга башлагач, мин үзем дә шаккаттым. Чөнки мин уйлыйм, безгә бергәләшеп, бергә бердәмлек кирәк бу очракта. Чөнки ул бердәм-бер шундый кинофестиваль. Кунаклар килгәч, һәрвакыт аны уңай фикер йөртәләр, һәрвакыт мактыйлар. Мин әйтмим мактагыз дип, но ниндидер объективлык булырга тиеш. Объектив мәгълүмат булырга тиеш. Әгәр объективлык юк икән, күңел сүрелә инде. Димәк, тәнкыйтьләр өчен дә лаеклы тәнкыйтьче булуын кирәк. Менә шуңа күрә кинокритиклар кирәк. Исәнмесез, живы ли вы? Күп бәхәсләр уятты, бик кызыксынды халык. Без үзебездә барып күрдек инде, штурм белән алдылар ул киноны. Менә да ул сөендерә. Менә үзегез ниндирәк фикерләр әйтерсез? Бу әйтәләр бит, менә дорога ложка к обеду диләр бит, менә шул вакытында әйтелгән сүз булды бу. Мин уйлыйм, бәлки анда халыкара дәрәҗәсендә ниндидер алымнар белән, бәлки ул әле ничектер артта калгандыр, чөнки менә халыкара жюри бит инде үзенең призын бирмәде, анда Татарстан призы. Ләкин менә татар халкына мондый фильм күптән кирәк иде. Хәзер чыннан да бик кирәк. Мин уйлыйм, бу фильмны һәр татар карарга тиеш. Чыннан да шулай. Һәм ул шулай башланды да бугай инде. Менә бу көннәрдә Чаллыда булды, тагын каядыр баралардыр. Һәм аларга чыннан да иҗади уңышлар телис килә. Өстәп әйтеп китәйин дә белмәгән кешеләр өчен аның сценарий авторы Мансур Гиләҗ. Мансур Гиләҗ. Режиссеры Рашид Ягъфәров. Улы Илдар Ягъфәров. Мин егетләргә бик зур рәхмәт әйтәм, чөнки менә әгәр кешенең милли рухы бар икән, ул милләт өчен янып яши икән, әлбәттә ул бу сүзләрне, бу киноны караганда да, бу әйткән, анда ул кинода әйткән сүзләрне бик якын кабул иткәндер дип уйлыйм. Әрнетә дә ул, уйландыра да, елата да, шул ук вакытта бик кирәк тә. Чыннан да шулай. Инде менә Миләүшә Ләбибовна шактый гына кызыклы бер күзәтү. Менә ничә еллардан бери карап барабыз бит инде. Мөселман фестивале, мөселман кануннары нигезендә, ләкин менә мөселман булмаган дәүләтләрдән дә кинолар тәкъдим ителә. Шулай бит, бу минемчә плюс булырга тиештер. Бик зур плюс. Мин үзем дә төрле илләрдән килгән киноларга үзем дә бик сөенәм, һәм сайлау комиссиясе алар бит инде килгән гаризаларны гына карамыйлар. Алар төрле фестивальләрдә булган киноларны чакыралар безгә Казанга. Бу бик зур эш, чөнки күп кенә фестивальләрдә төрле илләрдән кинолар катнаша, мәсәлән, шул Авропа илләреннән. Безнең Авропа илләреннән бик күп кино килде быел да. Алар белән рәттән Кытай да бар, Израиль бар. Гомумән алганда, бу фестиваль ислам дөньясы өчен дә бер тәрәзә. Россиягә тәрәзә. Аны да киңәйтү бит әле, исламны таныту. Һәм безнең өчен дә ислам дөньясына һәм дөньяда булган күп кенә кинематографияларга безгә дә ул тәрәзә. Менә шундый бик зур вазифа бу фестивальдә берләштерергә, шул ук вакытта төрле илләрне, төрле милләтләрне менә шул Казан каласында, Татарстанда каршы алу һәм аларга ниндидер мөмкинчелекләр бирү. Миңа калса, бу зур тәҗрибә, аны дәвам итәргә кирәк һәм төрле илләр белән әле күбрәк эшләргә кирәк. Монда әле бик күп эш безнең. Һәм журналистлар буларак үзебезгә якын тема документаль кино. Минем уйлавымча, ул аеруча уңышлы булды быел. Ул менә минем уйлавымча Татарстан режиссерларының үсешен дә күрсәтә торган. Шул ук Алмаз мисалында гына алсак та, үстеннән үсә бара егет. Менә бу Җиде утрау арасында дигән фильм, ул бит инде халыкара конкурста җиңде. Бу бик зур уңыш. Әлбәттә, Татарстан өчен дә документаль кинога килгәндә, быел менә нәфис фильмнарга караганда алар көчлерәк булды. Нәкъ менә документаль фильмнар бүгенге көндә ниндидер кызыксыну уята, һәм ул халыкта да кызыксыну уята. Чөнки күп кенә шәһәрләрдә хәзер Россиядә киноклуб дигән әйбер барлыкка килә башлады. Ул элегрәк бар иде. Хәзер инде менә Санкт-Петербургта, Мәскәүдә киноклуб дигән әйбер. Анда нәрсә карыйлар? Анда күбрәк шул документаль фильмнар. Һәм аны карыйлар гына түгел, анда бит әле авторлар киләләр, анда әлбәттә ниндидер дискуссия уяна. Мин уйлыйм, безгә дә Казанда менә шундый бер
документаль фильмнарны карый торган һәм авторлар белән шундый аралашу, бер шундый площадка кирәк, киноклуб кирәк безгә. Безнең Мир кинотеатрында бар, ләкин без күбрәк нәфис фильмнар белән эшләгәнек. Ә менә бу фестивальдән соң мин уйлыйм, документаль фильмнар игътибарлы һәм аларны алырга кирәк. Бу эшкә. Алга таба менә минем уйлавымча булар һичшиксез тормышка ашар, сезнең энергиягез дә кичегездә җитәр дип уйлыйм. Миләүшә Ләбиевның минем уйлавымча менә фестивальнең тарихына күз салсак, ул үзенең дәрәҗәсе белән менә шушы зурлыгы белән яшь режиссерларны бик күп җәлеп итә. Аңа махсус тартылалар һәм шуның өчен төшерәләр дип беләм мин. Әйе шул, нәкъ менә берничә ел дәвамында без яшь режиссерларны күрәбез безнең шорт-лист бу кыска исемлек, анда инде иңнәр генә керә, чөнки заявкалар, гаризалар бик күп була. Быел, мәсәлән, 584 булды. Менә шул 584 гаризаны алсак, процентлап, аның 43% яшьләр. Бу сөендерә. Чөнки яртысы дигән сүз яшьләр. Һәм мин беләм, кайбер режиссерлар нәкъ менә фестиваль өчен өлгертәләр һәм фестивальгә бирәләр шул әйберләрне. Соңгы көнгә кадәр безгә шалтыратып дирекцияга зинһар өчен алыгыз безнең киноны. Безгә сер итеп әйтим инде, безнең Татарстанда туган фильмнарга азрак теге 1-2 көн әле бирәбез, чөнки нәкъ менә титрлар әзер түгел, музыка тагын нәрсәдер, вакыт ягы кала бит. Имтихан бирергә бер көн җитмәгән. Менә шул соңгы төнендә эшлиләр. Ләкин өлгерәләр, Аллага шөкер. Бик күп яшьләр. Алга таба да уңышлар юлдаш булсын. Гомумән алганда менә кунаклар нинди хисләр белән китте бу фестивальдән быел? Быел кунаклар рәхмәттән башка бер нәрсә әйтмәделәр безгә. Безнең очрашу булды. Василий Шейхразиев һәм безнең мәдәният министры Ирада Юпова белән берлектә без 20 кеше бу инде иңнәр, бу анда жюри әгъзалары, анда сайлау комиссиясе, анда теге чит илләрдән килгән кунаклар, экспертлар, аларны бөтенсе җыйган идек министрлар кабинетында. Менә шунда алар бөтенсе әйтте инде. Әлбәттә, үсәргә әле безнең мөмкинчелек бар һәм кирәк үсәргә, төрле якка. Ләкин бөтен кунаклар бик Казанны шатты, бик яратканнар Казанны, тагын монда кайтырга насыйп булсын дип киттеләр. Һәм менә әлегә мин көн сайын бер 50-70 сообщение алам үземә WhatsApp-ка. Рәхмәт, бик матур булды. Казанны чыннан да шул кадәр без матур айттык. Монда нинди генә чара булса да, монда хәзер менә Казан урамнарына чыгарга безнең кунакларны оят түгел. Чыннан да шулай. Фестиваль көннәрендә ул бигрәк тә ничектер аеруча нурланып балкып китәсе сыман. Миләүшә Ләбиевна быелгы жюри составы турында да әйтеп узыйк әле, шактый гына кызыклы шәхесләр иде анда. Һәм алар инде минем уйлавымча быелгылары киләсе елда булмыйдыр, яңаларын эзли торасыздар, шулаймы? Юк, киләсе елга булмый, безнең ел сайын яңа жюри, яңа. Бернинди кабатлану юк. Әле алай гына да түгел, безнең бит әле жюри рәисе ел сайын шул үзгәрә. Быел безгә жюри рәисен эзләргә авыррак булды, чөнки без Бекмамбетовга өмет иткән идек, ләкин аның эше булды, ул килә алмады, бәлки киләсе елга булыр. Иншалла. Шуңа күрә без теге булган жюрилардан эзли башладык та, һәм мин уйлыйм, менә Элчин Мусаоглу, ул шул кадәр туры килде, бу вазифаны менә шул кадәр намусы белән менә эшләде ул, һәм җыйды менә шул бөтен жюри әгъзаларын үз янына җыеп алды да, бик матур эшләделәр алар. Булай тулайым алганда, гомумән алганда жюри әгъзалары турында аларны эзләү ул безнең вазифа инде менә. Мин мәсәлән ел буе карыйм кемнәрне чакырырга була Казанга. Авырлык нәрсәдә? Беренчедән, әлбәттә, мусульман киносы булгач, безгә ислам диненнән кешеләр кирәк, дәйме? Мәсәлән, шул Иран, Төркия, Пакистан, Индонезия, гарәп илләре, аннан соң менә быел Бангладеш килә алмады, ул бары безнең жюри арасында. Менә без аны ел буе эзлибез шундый шәхесләрне. Шул ук вакытта Россиядән бер кеше, ләкин безнең шундый практика бар, тәҗрибә күп кенә ел дәвамында без
миңа кадәр булган практика бу, мин аны уйлап тапмадым. Жюрида бер Татарстаннан кеше буладыр. Быел булмады. Менә бу кимчилек дип уйлыйм мин. Киләсе елга әлбәттә без Татарстаннан бер кешене жюрига кертергә тиеш, чөнки ул менә бу безнең спецификаны белә, ниндер конъюнктура дигән әйбер бар бит әле. Без бит жюри эшләгәнен күрмибез, дирекция гомумән алганда. Мин бер тапкыр аларны күрдем танышканда, һәм соңгы тапкыр күрдем ябылу тантанасында. Бүтән мин алар күрмәдем. Алар протоколны дирекциягә бирәләр, чөнки анда плакеткалар ясарга кирәк. Быел бик дәрәҗәле булды. Үзем дә сөендем, менә анда Һиндстаннан булды, шундый бик зур белгеч, Египет, Мисырдан булды. Билгеле кеше ул анда безнең Казан фестивале турында күп кенә тапшырулар әзерләгән инде. Юк, онысы Сирия. Монысы Ашраф. Ул Египетта, Каирда күп кенә тапшырулар эшләгән. Килгәнче, аннан кайткач, анда безнең Казан турында беләләр. Казан фестивале гомумән билгеле бер Мисырда. Чөнки без ел сайын ниндидер бер делегация чакырабыз, аннан 1-2 кеше киләдер. Быел берәү генә булды. Аннарсы миңа бик ошады, менә бу Һиндстаннан килгән, һәм килә алмаса да Ираннан Саед Неджати онлайн булса да, ул безгә шундый матур тәбрикләү җибәргәне, юллаганы, һәм үзе карап сайлады бер фильм. Менә бу тәҗрибә бик әйбәт миңа калса, һәм киләчәктә дә без төрле фестивальләрнең директорларына мөрәҗәгать итәчәкбез. Безнең хәзер дуслык бит инде 16 фестиваль белән без хезмәттәшлектә, шундый теге бу әле күбәя бара. Быел да 2 фестиваль белән безнең не булды, хезмәттәшлек турында бәйләнеш. Бу Санкт-Петербургтан 2 фестиваль булды. Бик теләп, төрле фестивальләр безнең белән дуслашырга өметләнәләр, һәм күп кенә тәкъдимнәр миңа да килә. Әйдәгез дуслашыйк, әйдәгез бергәләшеп эшлик, чөнки бу безгә дә мөмкинчелек бирә, чөнки без үз фильмнарны да аларның программаларына кертә алабыз. Ниндидер бер алмашыну була, алардан киләләр кунаклар. Без үзебездән режиссерларны да кертә алабыз аларның кунаклар исемлегенә. Менә шундый зур эш алып бара. Аны бит күрмиләр. Бу бит менә телевидениедә да бит инде кадр бар, кадр артында кем эшли, кем белә аны. Менә шулай ук дирекция эше ул күренми торган эш. Ул бихисап анда вакыт тияк эшләр бик күп, аны чүпләп бетерерлек түгел. Шуңа күрә дә ашаган белми, тураган белә дигән әйтем бу урында да бик актуаль. Миләүшә Ләбиевна, сезгә бик зур рәхмәт. Чыннан да фестиваль зур матур тәэсирләр калдырды. Киләсе елларда да шулай булсын һәм алар Татарстан фильмнарын үстерүгә дә өлеш кертсеннәр иде. Рәхмәт сезгә. Амин, шулай булсын. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Татар кино оешмасы җитәкчесе, 17нче Казан халыкара мөселман кино фестиваленең башкарма директоры, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Миләүшә Ләбиев кызы Айтуганова булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Исән булыйк, бергә булыйк, бердәм булыйк.